Значит, менә шул китап турында. Менә бик кызык ул китап. Китап мөрәҗәгать ул. Без алдык 100 кеше. 100. Монда академик профессорлар гына түгел. Монда татар укытучылар да бар, анда общественниклар бар. Менә бу китапны алыгыз өйгә, менә без монда бар библиотека Тукая, беләсез анда. Без анда 3 ел элек шунда китап иткән идек. Менә теге атнада без җыелдык, мин карыйм, бөтен китаплар анда бер 5-6 китап уже искереп беткән. Менә 3 елда. Значит, аны кеше күп укый, шулай бит инде. Менә шуны бик кызык, уникаль китап бу. Менә карагыз, менә һәрбер кешенең нәрсә язган дип. Менә Роберт Минуллинны беләсезме сез? Фандас Фиулин. Менә алар соңгы әйберләрен язганнар менә бу китапка. Ул методика менә ул программирование, менә ул яшьләр белән сөйләшергә. Кирәк сөйләшергә, аңлатырга, менә аларның хисләрен уятырга, менә аларның татар телен жараттырып, татар телен кирәклеген белдереп, татар тарихын белдереп инде менә шундый фикерләр белән сөйләшеп кич буе инде менә нинди татар булырга тиеш, менә нинди татар булырга тиеш, нәрсә татар уйларга тиеш, ничек татар кеше икенче милләтләрдән аерылып торырга тиеш. Менә сезнең инде хәзер менә бу килгәч 20-нче мәктәп, 17 колледжда мин булдым. Нигә безне чакыралар, нитәләр теге мин кешегә бик шуайым аннан түгел дә. Просто безнең шундый оешма, безнең бик зур интернетта, челтәрләрдә. Безнең бар 4 YouTube канал. Менә бар специальный штаб татарской молодежи, менә балалар өчен. YouTube канал штаб татарской молодежи. Штаб татар Москвы, Национальный конгресс татар и DL16, онсы инде Табиев оешмасы, без аны дәвам итәбез. Менә безнең 4 YouTube канал. Бүген мәктәп кенә түгел, балалар бакчасы да ачыла монда. Рөстәм абый, безнең беренче уку елына кыңгырау бирегез әле. Мәктәп матурмы? Әйе, матур. Анда икелеләр куялар әгәр дә укымаса. Без тырышырбыз. Булай инде. Бер икеле, бер өчле, ул бишле була. Курсан әйе. Булай шартлар әйбәт. Яхшы, бик ошый безгә. Татар сыйныфы булганга да без бик шат. Хәзер параллельдә бар ул безнең. Бик әйбәт.